айтам, халық бұл жырны ярата, мұны жырласақ, мен айтам, орынды болар. Шоң күлі сізден сұрайым. Жырлық мы бұл жырны, жоқ мы бәқастәштік. Соңынан айтырмын нәрсеге екенін, ярай ма? Шыннан да Зифан Агаева сөздері һәм күйіне ижат етілген жыр «Ғұмірлер балқышы». Ғұмір бойы балқып яшәгіз, достар. Көрдің ме Зульфия әкей, ә? Әлбәттә. Яшьлектә бисәләрдә Чигәләргә салкын җилләр Карлар сибеп бисәләрдә Әле бит әле генә иң матур мәле генә Яши башлаган без кебек Шат белеп тәмен генә Әй гомер бир вакыт бир Тагын бер балкырга Йөрәктә Кояш чыгып, таң булып атарга Әй гомер бир вакыт бир Тагын бер балкырга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Үкшәләргә басып килеп Балалар үсәләрдә Йөрәгем яш йөрәгем Ничә яшь бирсәләрдә Әле бит әле генә иң матур мәле генә Яши башлаган без кебек Шап белеп тәмен генә Әй гомер бир вакыт бир Тагын бер балкырга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Әй гомер бир вакыт бир Тагын бер балкырга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Күттер шоқ дөньясында җиңнәрне сызганып Әйләнеп караганда тормас өчен кызарып Әле бит әле генә иң матур мәле генә Яши башлаган без кебек шак белеп тәмен генә Әй гомер бир вакыт бир Тагын бер балкырга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Әй гомер бир вакыт бир Тагын бер балкырга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга Зульфия Шакирова